Светлана Фуженкова Татарстанда 1% микрозаймны беренчеләрдән булып алган эшмәкәрләргә бу матди ярдәмне Татарстан икътисад министрлыгы күрсәтә. Балалар аяк киемнәре сатучы Светланага 300 мең сум кредит биргәннәр. Хәзер исәбе кышкы чорга товар төрлелеген арттыру. Мы стараемся держаться, выживать. Без үз эшчәнлегебезне, бизнесны саклап калырга тырышабыз. Дәүләттән финанс ярдәм турында мәгълүматны ишеткәч, аннан файдаланырга уйладык. Эшмәкәр документларны онлайн рәвештә җибәргән, 3 көн дигәндә кредитны хуплаганнар да. Чикләүләр шартларында кече һәм урта бизнес мондый ярдәмгә бик тә мохтаҗ. 1% микрозайом 2021 елның 1 октябренә кадәр эшчеләр санын 90%-ка кадәр саклаган очракта бирелә. Моннан тыш төп бурычны 6 айга кадәр кичектерергә мөмкин. 1% микрозайомның күләме 2 елга 1 миллион сумга кадәр булырга мөмкин. Рөстәм Миннеханов хушу буенча Татарстанның икътисад министрлыгы узган елдан бирле пандемия белән бәйле чикләүләрдән зыян күргән эшмәкәрләргә булыша. Ярдәм федераль программаларга кермәүчеләргә юнәлтелгән. Микрозаймны сәүдә өлкәсендәгеләр, кунакханә бизнесы, спорт, күңел ачу, ял итү чараларын оештыру тармагындагылар алырга мөмкин. Микрозайом 1%. 1% микрозайм эшмәкәрләр тәкъдиме белән тормышка ашырылды. Узган ел республикада аны 250-дән артык эшмәкәр 300 миллион сум күләмендә алган иде. Һәм бу ярдәм аларга чыннан да катлаулы чорда бизнесларын саклап калырга мөмкинлек бирде. Восстановить их бизнес в такое непростое время. Документларны Татарстанның икътисад министрлыгы каршындагы эшмәкәрләргә ярдәм итү фондына яки электрон рәвештә fasttrack.rf порталына җибәрергә мөмкин. Гаризалар 30 декабрьгә кадәр кабул ителә. Иншалла, телевидение белән берлектә Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.